Rajab ayı Hicri yılının 7-nче ayı. Һәм ул харам айларының берсе. Аллаһу Субханаһу ва Тааля әйтте, дөреслектә, айларның саны Аллаһ каршында 12 ай. Аллаһның китабында күкләрне һәм җирләрне юктан бар иткән көнне аларның 4-се харам. Rajab ayı хәер-ниғмәт айлары Шәгъбан белән Рамазанның ачкычы булып тора. Җаһиллек вакытыннан бирле bu ay Гарәпләрдә зур урын алып торган. Rajab дигән сүз тәҗриб дигән сүздән ясалган һәм ул улылау дигән мәгънәне аңлата. Шул улылау сәбәпле Гарәпләр бу айда сугышны алып барырга курыкканнар. Кайбер тел белгечләре бу айны атау өчен Гарәпләр 14тән артык исем кулланганнарын китерәләр. Шулардан асам, ягъни сыңгырау, чөнки бу айда кылыч шыңгылдаган тавыш ишетелмәгән. Асап, ягъни төшүче, чөнки бу айда рәхимлек төшкән. Харам, ягъни карт, чөнки бу айның харамлыгы электән. Муқим, ягъни ватан заты, чөнки аның харамлыгы ватани, якын, билгеле. Әйбернең исемнәре күп булуы аның әһәмиятле, зур әйбер икәнен күрсәтә. Исламда Rajab айы өчен башка харам айлары белән чагыштырганда олы дәрәҗә, мәртәбә бирелгән. Әмма аның өчен генә хас булган гыйбадат белән аерылмаган. Бу мәсьәләдә безгә Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва салламнан бер дөрес хак хәбәр дә ирешмәгән. Ибн Таймия рахимаһуллаһу тааля әйткән, Rajab ayında махсус гыйбадат үтәү, билгеле көнендә яки көннәрендә ураза тоту, рагаиб кичен һәм көнен билгеләп, зурлап үткәрү дәлилләре барысы да ялган, уйлап чыгарылган дип әйткән. Шулай ук Ибнул Каййим да рахимаһуллаһу тааля әйткән, Rajab ayında ураза тоту, кайбер кишләрен намазда үткәрү хәдисләре барысы да ялган һәм нигезсез дигән. Шуңа күрә кешеләр бу айда эләгә торган хаталардан, бидгатьләрдән, мисал өчен рагаиб намазын укудан, закат чыгарудан, билгеле көннәрдә ураза тотудан, 27нче көнне Исра ва Ми'раҗ дип бәйрәм итүдән барысыннан да сак булу кирәк. Дөресе, бу айда башка айларда эшләгән кебек хәерле гамәлләрне, нәфил уразаларны, намазларны, гомрәләрне аларга аерым өстенлек бирмичә арттырып эшләү хәерле булып тора.